Хам чиратта хадисте пиғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты «Ла язалу қоумун ята аххаруна ани соффил ауали, хатта ю аххирахум Аллах». Аллах аларны сынғылардан иткеншіға қадар кішілер бірінші ғатке сынға қалуларын дұғам етірлер. Яни Аллах аларны Сынгылардан икенше кадар кишелер беренче рәткә ягъни намазда беренче сафка сыңа калуларын дәвам итәләр. Бу хадиснең мәгънәсе әгәр мәсәлән кеше кемдә булса гыл беренче сафка сыңа кала икән үзенә гафиллек аркасында беренче рәткә ягъни җәмәгать намазына Аллаһ бу кишене сыңа калучылардан итәр. Сыңа калучылардан итәр ягъни игелеккә ғибәдәт кә яхшылык яхшылыкларға ғөмүмән бу хәдистә намаз бармай. Да турында ғына сүз бармый мында алмөмән барлык ғибәдәт турында беренчедән кеше намазга барганда ойынды инде беренче сафка ашкынырга тиеш беренче бірінші сафка өлгерергә тырышырга тиеш беренчедән беренче сафның дәрәҗәсе икенче сафка караганда күбрәк 2кендән шушы біз уқа пейәмәрбіізң әдисі бар. Һәм инде башқа башка башқа жақшы эшләрді, ән игелілерді дә іші біріні болра еш. Кеше гел бірінші булып, бұ ғибәдәе бұ яқшылыны ешләргі ашығып тұрға тееш. қызғанша каршы біз бүгін мисал үшін бірәрі біз мәштән шықты и м кәбізнинндір кәрдәшнің үйінә қайтыған машинасы Машинасы юк, җыяу, мәсәлән, асалык ка бара. Хәм инде кызган шафаршы безнең буны уйлаубыз ничек? Әгәр аны хәзер берəsi утыртмаса, минаны утыртып кайтарып куям дип. Юк, алай оларға кирейтигел. Кересенчә, башка кеше бу кардашыны утыртканча тизрәк барып әйтим әле, беренче булып үлгерейм әле, буны ине кайтарым әле дип. Шулай игелеккә ашыгырга кирәк барлык гыйбалатларда даган, барлык игъиләтларда садака булсын ул, кардашыңга булушы булсын ул, гыйлендә булсын Мәсәлән, баклар арасында күрәсенкән, әниңә, әтиңә нидер булышырга кирәк? башка апаларың, сиңгәләрең үлгәнгәнчә беренче булып үлгәр. Беренче бул игъиләтларга беренче булып булышырга ашак. Аңладымы? Хәм инде шушы кире мәгънәсе, агар син гил беренче сафка Ғумен, ашығасын икән. Руман игиллекләргә ашығасын икән, димәк сине Аллах биринчләрдән төшәк. Биринчләрдән итешәк. Иң дирәшәк сиңа ул ишеше игиллекне калрга. Сине игиллекләргә алып барашак. Сине изге эшләргә, сиңа изге эшләр ингредирәшәк. Аңладыгызмы?